Ошы җыйыны кунак каршы алуны чагылдырган күренеш белән башланып китте. Милли мәдәниятләр, гореф-гадәтләр йылында онытмаганнар. Сәхнәләштерелгән тамашалар шуны искә тотып башкарылды. Бу бәйрәмебез авылыбызның иң йөзек касы булып аталган матур бәйрәме. Ошы җыйынының элек-электән килгән гореф-гадәте ул кунаклар чакырып, кунак итү. Бәйрәмнең бер өлешендә гомер буе намуслы, тырыш хезмәтләре белән халык арасында ихтирам казанган, бүгенге көндә бакыйлыкка күчкән авылдашлар да искә алынды. Булар Татарстанның атказанган механизаторы, хезмәт даны орденының кавалеры Мәсгуд Гыйльфанов, беренче колхоз рәисе Сәлим Закиров. Мәйданда аларның фотосурәтләреннән торган "Сез безнең хәтердә" дип исемләнгән стендта урын алган. Куш елгаларны матур бәйрәмнәре белән Түбән Биш авыл җирлеге башлыгы Дамир Насырдинов та котлады. Сезне шушы улы бәйрәм белән, Ошы җыйыны бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Барчагызга да саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык, иминлек, дөньяларыбыз тыныч булсын, илләребез тыныч булсын. Бу сугыш вакытлары бетсен. Үзебезнең авыл җегетләре, барлык киткән егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Бу көнне мәйданга авылның хөрмәтле һәм танылган кешеләре чакырылды. Юбилярлар, озын-озак гомер итүчеләр, яшь гаиләләр, яңа туган сабыйлар хөрмәтләнде. Аларның барысына да бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шабрина, Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.